Dünya яңалыклары белән таныштык. Хәзер мин татар акция кысаларында Татарстанның ат казаган артисты Фирдүс яңалыклары белән танышык. Чөнки ул бездә кунакта. Ничек хәлләрегез, Фирдүс? Барышагызга да хәерле көннәр, хәерле төннәр. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Минем елмаюдан көлеп торасыздар инде. Һәр вакытта да күңел күтәренке. Каян аласың менә шул? Күңел күтәренке. Менә ничек каян килә ул? Ташып торучы дәрт, энергия каян килә? Мен бүген ТМБга килдем дә, шушындай матур сибәр кызларны күрәм дә, кайф күтәрелә. Минем сорауга әйләнеп кайтыйк. Рәхим. Шуннан да менә мин татар дип горурланып бөтен җирдә әйтеп йөри торган артист, ул менә Фирдүс сезгә менә калса татар халкы шуның өчен бик рәхмәтледер дә. Менә бу каян килә шундый милләткә тартылу, милләткә мәхәббәт, милләткә тугрылык каян килә ул? Үз илеңә, милләтеңә патриот булу, я инде ул бәләкәйдән үк була, я юк. Димәк, тәрбиядә эш. Инде тәрбиядән һәм каннан тора инде, мишвайдыр дип уйлыйм. Бүтәнчәрәк сорарга кирәк, Фирдүс үзенчә. Син элегрәк «Мишариф вират!» дип кычкырайын, хәзер татарлар алга дип кычкырасың. Бу берәр сәяси күчешме яки үзеңдәге берәр барьер үтүме? Барьер үтү түгел. Мин элек мишәрләр вперед дип шаярып кычкырып йөри идем. Бу безнең шаяруны кайбер милләттәш дуслар ытып алып, аны хәзер аерым милләткә кертәләр, аерым милләт дип китаплар чыгаралар. Безнең татарлыкны таркытмакчы булалар. Безнең бит инде алда җан исәп. Шуңа күрә без моны төптән уйларга кирәк. Менә теге уеннан уймакчыга диләр бит. Менә безнең шул шаярып анекдотлар сөйләү, бер-беребездән әзрәк шаяру, мишәр, типтәр, север татары дип. Бу синең җитдиләнүеңнең бер юнәлеше дип әйтергә буламы? Алай да дип әйтергә була, һәм шушы җан исәпкә без таркаларга тиеш түгел. Ул безнең төп проблемага әйләнеп бара. Әгәр дә без бүгенге көндә үзебез яшьләр, менә лидерлар дип әйтик, җырчылар, шагыйрьләр, театр профессорлар һәм башка лидерлар, медиа шәхесләр, әгәр дә без аны вакытында туктатып, нокта куймасак, без менә шулай таркалып, бер-беребездән килеп йөрибез. Инде без бит инде беләбез, татарның аның төрләре берничә төр. Ул тиргенә ул аның. Шуңа күрә инде без аны белергә тиеш. Димәк, мәкалдәге кебек бүленгәнне бүре ашар, аерылганны аю ашар булырга тиеш түгел дигән фикер инде монда. Ну, нәкъ шулай туры килә. Шуңа күрә без бит инде менә мин үземнең мишәр икәнемне белми дә идем. Казанга килгәч кенә белгәнсеңдер әле. Казанга, Узнакайга килгәч кенә белдем. Юк, монда булай дип әйтеп була. Мин үземнең мишәр икәнен белмәс идем, әгәр дә татар булмасам дип әйттем. Аны син нишәр, син чыкылдыйсың дип менә шу сүздән без бит инде укыганда барыбыз да татарча укыдык мәктәптә. Без бит туган тел җырын җырлап, туган телен сөйләп дигәндәй, без үзебездә татар дибез. Ул нинди генә якны кара, Пенза, Пермь якларына, Нижгар якларына, аларның акценты бездән дә кичлерәк, тик алар беркайчан да үзләрен мишәр дип әйтмиченки шул әлифбаны укыйбыз без. Мин инде нык басым ясадым кайчан инде безнең күршеләр мишәрләр дигән аерым музей ачып, аерым китаплар чыгарып, аерым милләт дип игълан иткәч, минем хәтта әзрәк теге күңелем киште дип әйтмисең ничектер. Biz ayrım millet түгел. Ayrım millet булса инде аның аерым теле булырга тиеш, дине аерым, бөтен иле, флагы, гербы, мәдәнияте, гомумән бөтен аерым булырга тиеш. Күңелне төшермик әле бүген. Юк, мин менә сорауга шуңа җавап килдем. Шуңа җавапны алдык ишетә. Фирдүс, менә кара, синең җырларыңда шуның катлык милли үзаңны уята торган җырлар, алар каян алына һәм ни өчен репертуарда шуның кадәр татарлар турында җырлар күп. Әлеге минутта, әлеге вакытта безнең концертларга зал тутырып тамашачы йөри икән, безнең шундыйрак вакыт дип әйтимез, һәрбер артистның аның үз вакыты.
әйтик, менә Аллаһ Тәгалә менә миңа биргән икән, сәхнә тулы зал биргән икән, тулы тамашачы биргән икән. Без шул ук вакытта үзебезнең талантыбызны күрсәтергә дә тиеш, һәм шул ук вакытта тәрбияләргә дә тиеш. Тәрбияләү нәрсә ул? Сүздә юк. Патриот, миллиликне тамашачыга күрсәтү бик авыр. Аны үзем генә беләм ничек авыр икәнен. Чөнки күз алдыгызга китерегез, менә шу татарлар җырын җырлаганда, "Эй татарлар, татарлар" дип җырлаганда, карыйм, ничегрәк кабул итерләр микән, бигрәк тә яшьләр. Элкән буын, менә апалар, абыйлар ул җырны тыңлаганда, туган теле җыры китә битендә бер өлешендә, анда алар хәтта елап утыралар дип әйтимез инде. Күзләреннән яшьләр атылып чыга, эштәге патриотизм уяна. Зал тутырып тамашачылар йөридең, бөтен инде иҗади өлкәләрдә сезоннар ачык, ләкин инде пандемия үз шартларын куя, без төрле чикләүләргә дучарбыз. Синең гастроль сезоның ачылдымы һәм син бу юнәлештә ничек эш алып барасың, бу киртәләрне җиңеп буламы? Беләсезме, менә әле генә әйттегез бит, әйдәгез кайфны төшермәгә әле дип. Әгәр дә дустым, теге ничек карыйсың бит? Әгәр дә кайф төшереп карасаң инде, сүздә юк, эшләргә дә кирәк түгел. Әгәр дә инде булганны шөкер итеп, һәрбер әйбернең теге юлы бар, җае бар дигәндәй шулай бит. Шишелми торган проблема юк, әгәр исәнлек кенә какшамасын. Шуңа күрә нинди генә теге проблемалар туса да, ул проблемаларын без шишергә тырышабыз. Теге проблемасыз эш булмый бит инде. Шуңа күрә Димәк, сезон туктамый синең. Аллаһка шөкер, сезон башланган. Әле менә бүгенге көндә нәрсә генә дисәгез дә, начар яшәмибез, матур яшәйбез. 50%-ка кадәр рөхсәт ителде. Булганына шөкер, кемнәр QR код белән инде 70% диделәр. Әкрен генә барыбыз да шуңа барабыз. Инде мин инде үзем ул QR кодны прививканы Германиягә операция алдыннан ясаган идем август айында. Төркем инде хәзер ясады, төркемдәге кызлар егетләр. Операция нискә төшергәч, сорамча бу мин аяк шөкерме? Аяк Аллаһка шөкер, әкрен генә җайлап башладым инде. Әкрен генә. Ярар. Син Россия Федерациясының көньягыннан төньягына хәллек, төньяктан көньякка, көнбатыштан көнчыгышка хәллек йөри торган кеше һәм үзебезнең милләттәшләр белән күрешә торган артист, аларны нәрсә борчый? Бөтенесен бер уртаклаштыручы сорау бармы? Аларны бүгенге көндә безнең тел борчый. Biz бүгенге көндә шуннан да бар әле шундай, мәсәлән, әйтик, Астрахань, менә алар безгә бик үпкәдә тотып торалар, үпкәләп тотыралар дип әйтимез, чөнки менә Казан битендә ул безнең татарның йөрәге, һәм без һәрберсенә дә игътибар бирергә тиеш. Кан куабыз, кан таратабыз. Кан таратабыз. Бу үпкә белдерү Астраханьда гына түгел, күп төбәкләрдә әзрәк бар. Менә безгә соңгы вакытта дөрес әзрәк игътибар бирә башладык. Барыбер эс. Менә әйтик, мин бик ерак җирләргә, Уренгойга баргач, күреп кайтасың бит инде. Әзрәк менә телне онытып барган уже яшьләр бик күп бит инде. Алар әле безнең концертка килгәч, наконец-то приехал татарский артист, слушаем татарский язык, татарский песни дип, шайтырып алар безнең җырга гашыйк булып, алар әле шуны тыңлап, татарча аерым ирәнеп, теге шул җырны аңлар өчен. Анда яшьләр дә бик күп. Без инде бик шатланабыз, миңа хәтта хатлар язалар, сезнең җырларыгызны, сезнең концертыгызга барганнан соң татарча җырлар тыңлый башладык дип инде. Менә шундай мисаллар да бик күп. Шуңа күрә безнең проблема нәрсәдә? Бүгенге көндә шуннан да тел. Ул чит төбәкләрдә генә түгел, ул бүгенге көндә үзебездә дә шул проблема. Казан йортларында да. Казан йортларында да. Шуңа күрә Фирдус, инде сезнең чыгышларны сәхнәдә күргән бар. Клипларыгызны да яратып карыйбыз. Инде менә Манзара студиясында безгә әзме күпме җырыгызны бүләк итсәгез. Җырлатабызмы Фирдусны?
Җырлатамыз. Минем Җырлатамыз, җырлатмыйча Урмандагы җибәрмибез. әби белән сөйләшкән кебек, анекдот хәлендә кебек кала күрмә. Шуңа күрә үзең башладың, үзең хәл итеп бетерде дип әйтте ди. минем монда музыкам да юк, монда гармоным да юк. Акапелл. Мин матур итеп килеп тә килмәдем. Белгән булсам шундый матур күмәкләремне киеп киләм. Менә шул туры килгән, эй татарлар, Әйе, шундый милли үзаңны уята Әй торган. татарларга, татарлар җырыннан тыш тагын бер җырым бар минем. Мин аны иртән торгач гел тыңлыйм шулай. Высоцкий стилендә язганым, без аның дөрес аранжировкасын яздык, чыгардык бу җырны. Тик минем хыял бара бер гитарада җырлыйсы килә бу сүзгә. Үз телемдә сәлам бирәм һәр иртәне. Үз телемдә сәлам бирәм һәр иртәне. Телем динем саклый мине татарлыктан, кимсенмичә, оялмыйча татарлыктан дип менә шулай җырлыйсы килә. Сүзләр нәзәрәт тотадым инде. Рәхмәт. Тамашачыларга әйтер сүзең булса, рәхмәт. Хөрмәтле яраткан газиз халкым, кадерле тамашачым, инде башланып китте безнең халык санын алу. Әйдәгез бердән булыйк, бергә булыйк, аерылып, кайрылып, сугырылып йөрмик, бергә булганда гына без көчле, без горур халык, бай тарихлы милләт, безнең милләт горур милләт, шуңа күрә бергә, гел бергә татарлар алга.